Эфирден алықлар вақты студияда Алсынырева исәмісіз. Бүгінгі шарылышның төп темалары. Россия күніне бағышланған масштаблы акция. Бүгілмеде активистлар стадион үстінде Россия флагын жайылдырды. Россия күніне бағышланған. Шушы акция біле дәулетіміздің бірден болуын көрсетесі келе. Бірге біз күшлі. Су мотор спортында ең жетіз һәм ұсталар. Қолабыз су сақлағышы еліміздің түрлі шәһәрләрінен спортшыларының жиылу орнына әверілді. Я с Республики Адыгея, выступаю за команду «Русские ракеты» Санкт-Петербург. Приехал вот на чемпионат в Альметьевск, любимый город наш. Балалар көңіл ойшу шаралары, тірі музыка һәм бию кешелері. Қолабызда күтіп алынған шәһәрнің мәдәни мөхите проекты өз ішін башлады. Очень круто, очень масштабно. Мы рады, что у нас такое есть. Республикада отна буе ісі хауа тұрышы күтлі. Татарстанда урман янгыннары шығу қорқынышы юғары болу білен бейлі шторм кисетуі кіртілді. Татарстанның гидрометеорология үзегі шыл турда хабар етті. Әлігі шара 12 июннен 17 июнге қадар ғамәлде болашақ. Янгын қорқынышы янаған бұл шырда түбек 4 класқа кіртілген дейлі хабарда. Ошық отны еш ылыслы үсінтілер янында, торфлы, қырған үленнер көп болған орынларда, ағашлар астында құлланырға ярамый. Тәмәкі, шырпы, тәмәкі торту турбаларынан қойнар күліні де ташларға ярамый. Шулай ук аудам ойланған яки янышан мәтелер белән эшкәртелгән материалларны калдыру тыела. Әлмәт муниципаль районының ғым шәһәр планеркасында Свет сервис предприятиясы директоры Җәүдәт Сөләйманов чыгыш ясады. Предприятие үш төп юнәлеш өчен җавап бирә. Әлмәт шәһәрнең урам яктырту шелтәрләренә һәм шәһәр фонтаннарына техник хезмәт күрсәтү, райондагы социаль мәдәни өлкә объектларына алар барлыгы 206 җылылык энергиясе җитештерү һәм җиткерү. Ел дәвамында районның 10 торак пунктында 278 яктырткыч һәм 9 идарә шкафы алыштырылган. 17 000 метрдан артык кабель сузылган, 7 000 берәмлек яктырткыч заманча светодиодлыга алыштырылган. Традицион рәвештә 12 июньдә бөтен ил дәүләт бәйрәмен Россия көнен билгеләп үтә. Бөгелмә районының Карабаш бистәсе стадионында Россия көненә багышланган масштаблы акция булып узды. Онда активистлар стадион өстендә 160 метрлы Россия флагын җәелдерде. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Стадионға Қарабашыларның улысы да кішісі де жиылған. Олар Россия флагын жайырға болыша. Флагны Владимир Путинға ярдәм итү комитеті хезмәткәрләре алып келген. Қарабашылылар Россия күненә багышланган чараны күзәтеп кенә калмады. Бергәләп йөгерештә дә катнашты. Бу идея узган ел тормышка ашты. Акция икенче тапкыр уза. Россия күненә багышланган. Шушы акция белән дәүләтебезнең бердәм булуын күрсәтәсе килә. Бергә без көчле. Акция 200-дән артык Карабашлыны берләштерде. Бер сәгать эчендә стадионда 600 килограмм авырлыктагы 160 метрлы Россия флагы җәелде. Для такого населенного пункта Карабаш өчен бу грандиоз чара. Без кичкенәләрне дә, өлкәннәрне дә берләштердек. Бергә йөгерештә катнаштык. Бу активлык безне берләштерә, патриотизмны арттыра. Это вообще замечательно. Бу искиткеч акция бистәбез өчен тарихи вакыйга. Шул рәвешле без бердәмлекне, Россиягә, илебезгә мәхәббәтне күрсәтәбез. Күп милләтле Россия символын илебездә яшәүче төрле халыклар, төрле яшьтәге кешеләр һәм төрле һөнәр ияләре бергәләшеп җәелдерде. Әлеге флаг илебезнең 50-дән артык шәһәрендә булырга өлгергән. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Россия көне закон һәм гаделлек нигезендә азатлык, гражданлык тынычлыгы һәм барлык кешеләрнең ризалыгы көне. Бәйрәм елда масса күләм чаралар белән үрелеп бара. Шул уңайдан балалар яшүсмерләр иҗаты үзәге базасында оештырыла торган карусель лагерында «Великолепная страна», гүзәл ил дип исемләнгән әдәби музыкаль чара узды. Әдәби музыкаль чарада һәр отряд бәйрәм өчен әзерләгән иҗади чыгышын күрсәтте. Араларында герой балаларга, илебез тарихында масштаблы сугышларга, спорт казанышларына һәм гомумән Россиягә багышланган викторина узды.
Катнашчыларга бу бәйрәмнең милли бердәмлек, ватаныбызның бүгенгесе һәм киләчәге өчен гомуми җаваплылык символы булуын билгеләп үтеп, киләчәк буынга хат язарга тәкъдим иттеләр. Мы жители 21 века. Россия такая красивая и бескрайняя. В ней живут счастливые дети и взрослые. У нас в России много лесов и морей. Мы готовы любой ценой защитить нашу любимую родину. Карусель көндезге лагере балалар яшүсмерләр иҗаты үзәге базасында ел саен эшләп килә. Смена темалары үзгәреп тора. Тема посвящена науке, потому что у нас... Быелгы смена темасы фәнгә багышлана, чөнки безнең Татарстанда фән һәм технологияләр елы бара. Безнең барлык балаларыбыз да фәнни шәһәрдә яши. Алар барысы да кече фәнни хезмәткәрләр. Бирдә көн саен фән белән бәйле чаралар уза. Һәм менә бүген Россия көне алдыннан бездә Гүзәл ил дип аталган патриотик чара уздырыла. Мероприятие, которое называлось «Великолепная страна». Бәйрәм кысаларында балалар өчен видеоэлемтә аша лагерьнең дуслары Мәскәүнең фавориты төркеме чыгыш ясады. Чара күңелле атмосферада узды. Һәр бала яңа эмоцияләр һәм тәэсирләр алып, үз ватанын яратуларын һәм аңа тынычлык теләүләрен билгеләп үтте. Россию я люблю все очень. Мин Россияны яратам, барыбыз да бик яратабыз. Biz аның белән, аның тарихы, мәдәнияте белән бик нык горурланабыз. Ее культуры. Я узнала очень много героев нашей России, то есть подростков, которые защищали. Бүгенге чарада мин Россиянең бик күп геройларын, абыйларын, апаларын яклаган яшүсмерләр турында белдем. Алар безнең ил батырлары. Минемчә, мондый батыр балалар булсын өчен безгә тиешле тәрбия бирелергә тиеш. Мин үз илем белән, безнең илебезнең герой балалары булуы белән горурланам. То есть и я горжусь своей страной, я горжусь, что у нас есть такие дети, герои. Очрашу Россия мәдәният һәм мәгариф министрлыгының проектында җиңгән гомуми флешмоб белән тәмамланды. Башка темаларга. Ознакай районында 90 яшын тутырган һәм аннан да өлкәнрәк булган якташларны тәбрикләү традициясе яшәп килә. Шундый күркәм чара Рейс Мортазин хөрмәтенә дә узды. 90 яшын тутырган, әле саулыгыннан бер дә зарланмаган Рейс Мортазин гомерен авыр хезмәткә багышлаган. Сарман районы Анак авылында туып үскән егет кичкенәдән кул арасына керә, колхозда эшли. Үсә төшкәч, шофер хезмәтен үз итә. Ул гомере буе шушы хезмәткә тугрылыклы булып кала. Фидакар хезмәте өчен хезмәт ветераны исеменә лаек була. Тормыш иптәше Лена белән ике ул тәрбияләп үстерәләр. 90 яшьлек юбилее белән аны район башлыгы Марсель Шайдуллин, пассажир автотранспорт предприятиесе җитәкчелеге, Ознакайның мактаулы гражданины Владимир Кротов котлады. Ике көнгә калабыз су саклаучы илебезнең төрле шәһәрләреннән спортчыларның җыелу урынына әверелде. Аларны Россия чемпионатының беренче этабы берләштерде. Су мотор спортында иң җитез һәм осталар илебез геройлары булган космонавтлар кулыннан бүләкләр алды. Ярышта катнашучылар һәм алар өчен җан атучылар белән Линә Хәсәншин аралашып кайтты. Илебезнең төрле почмакларыннан килгән 80 катнашучы һәм аларның җан атарлары арасыннан регионнар башкаласы данын яклаучылардан башка яңа Уренгойдан килүчеләрне дә очратырга мөмкин иде. Оештыручылар сүзләренчә, спортчылар калабызны белә һәм бирегә бик рәхәтләнеп килә. Я с Республики Адыгея, выступаю за команду «Русские ракеты» Санкт-Петербург. Ну, приехал вот на чемпионат в Альметьевск, любимый город наш. В этом спорте, если не ошибаюсь, по-моему, лет 15. В Альметьевске мы выступали еще в 2013 году. Аквабайк әлмәттә 20 елдан артык үсештә. Төп финал ярышлары Гел нефтчеләр башкаласында уза. Россия чемпионатының рәсми партнеры Татнефть компаниясе. Аның җитәкчелеге күп еллар дәвамында республикада гына түгел, илдә дә су мотор спорт төрләрен үстерүдә ярдәм итә. Основная работа
основные финансовые средства, которые... Әлеге чара әлбәттә Татнефть компаниясе ярдәме белән үтә. Мин компания җитәкчелегенә Наил Өлфәт улы Мәгановка рәхмәт белдерәм. Ул күп еллар дәвамында бу процессларда катнаша. Татарстанда гына түгел, гомумән Россиядә дә су мотор спорт төрләрен үстерүдә ярдәм итә. Помогает в развитии водомоторных видов спорта. Не только в Республике Татарстан, в целом в России. Трассадагы чыгышлар, онытылмас тәэсир һәм мавыктыргыч мизгелләр. Россия чемпионатының беренче этабын әнә шулай тасвирларга мөмкин. Бу спорт түре спортчылардан физик әзерлек кенә түгел, ә экстремаль маневрлар башкарганда осталык та таләп итә. Ну, все здорово, отлично. Ребята подготовились, условия хорошие. Барысы да яхшы, бик шәп. Катнашучылар әзерләнгән, шартлар яхшы. Чынлап та бу спорт түре тормышта кирәкле ышаныч, кыюлык тәрбияли. Катнашучыларның әлеге спорт белән шөгыльләнүләренә шатмын. И рад то, что ребята этим делом занимаются. Соответственно, из них, я уверен, вырастет настоящие мужчины, патриоты нашей Родины. Это самое главное. Флип 360, еще раз бэкфлип. Я бы даже сказал, чуть-чуть не так круче на 540, но у судьи есть свое мнение. Еще раз бэкфлип, второй бэкфлип. 360, ну как красиво ушел и хватает под... Су мотор спорты экстремаль һәм тамашалы. Ул адреналинны һәм виртуоз идарә итү техникасын берләштерә. Профессиональ спортчыларны да, дәртләнү хисен кичерергә теләгән һәвәскәрләрне дә җәлеп итә. Мы из Москвы приехали, готовиться только-только начали, потому что... Без Мәскәүдән килдек, әзерләнергә тотындык кына, чөнки сезон әле генә башланды. Суда бер атна булдык, аквабайкка гомумән суга ияләштек. Шуңа күрә хәзер сезонның ничек башланачагын һәм ничек барачагын күрәчәкбез. Гомумән алганда барысы да яхшы. В целом все хорошо, настроение боевое и будем гоняться. Россия чемпионаты 3 этаптан тора. Җиңүче һәрберсендә җыйган баллар суммасы буенча билгеләнә. Икенче этап илебезнең мәдәни башкаласында узса, финал традицион рәвештә Мәскәүдә үтәчәк. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда шәһәрнең мәдәни мөхите проектының яңа сезоны старт алды. Җәй буе һәр җомга һәм шимбә кичке 6-дан 8-гә кадәр колабызның 7 мәйданчыгында рухи ризык калып була. Колабызның драма театры артындагы мәйданчыкта Ярат бенд кавер төркеменә кушылып, әлмәтлеләр җырлап биеп шимбә кичен уздырды. Очень круто, очень масштабно. Мы рады, что у нас такое есть. Атмосфера праздника и что данное мероприятие проводится каждую неделю. Мне все нравится. Нам чего, на пенсии? Разнообразие, это вообще хорошо. Активность обязательно и творчество обязательно. Мы такие шевелимся. Старые, но шевелимся. Ветер шумит негромко, листва шелестит в ответ. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты Татнефть компаниясе ярдәме белән гамәлгә ашырылган. Ул ел сайын бер юлы Әлмәтнең төрле мәйданчыгында уза. Музыкаль, иҗади һәм күңел ачу программалары колабыз халкын сөендерә. Спасибо, это было очень классно. Очень круто, учитывая, что такая прекрасная певица, как Венера, сегодня выступает. Бик шәп, Венера шәп җырчы. Аның чыгышын күрергә бүген монда килдек. Тавышы сөйкемле һәм гомумән теләсә нинди вакыйга минемчә ул һәрвакыт уңай йогынты ясый. Кешеләрне берләштерә, аларга уңай эмоцияләр бүләк итә. Есть что такое вот объединяет людей, люди стоят, слушают, как бы, и этот. Я думаю, что у них положительные эмоции только возникают.
Qorakuz skverində isə Yorşallı, Elmət һәм Mendeleysk şəhərlərinin böyük rəssamları çıxış yasadı. Sağlıq parkında bolalar üçün məxsus көңіл aşı proqramısı uyuşturulğan idi. Sabıların şorağa getirген qoy birətiyənilər mədəni mühit proyektinin borluğun şundağına bilgən. Ушаду, биг зур рахмет. Вот дети веселятся, старшие там бегает. Да, понравилось все. Спасибо. Весело, проводим время. Не все имеют возможность уезжать куда-то. Күңелле вакыт үткәрәбез. Һәркемнең дә каядыр китәргә мөмкинлеге юк бит. Кызык, Мәгърифәт бульварында булдык. Анда бер ир-ат барабанда уйнап җырлады. Ну пока все. И сегодня здесь. Мәдәни мөхит проектының концертлары һәр җомга һәм шимбә кичләрендә Әлмәт халкын һәм кунакларын сөендерәчәк. Шулай 14 июньдә проект кысаларында Казан һәм Мәскәү музыкантлары чыгыш ясаячак. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tomoshachilarimiz, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль җилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.